Дуслар, без бүген бәрәңге тәтәс пешерәбез. Бу безнең Мөслим ягында бик киң таралган блюдо. Сторисларны карап барыгыз, ничек пешерелә. Өйрәнә торырсыз. Пока бәрәңге әрчибез менә. Шулай вак итеп турыйбыз. Хәзер суган турыйбыз, шулай ук бәрәңге сыман шахматта. Суган күбрәк булган саен бәрәңге тәкәсе төшенрәк була дуслар. Безнең дуслар, камыр почти әзер. Менә шулай басып бетерәбез дә. Ул инде йомшаграк булырга тиеш, алай каты булырга тиеш түгел. Һәм бер 10 минутка без аны да үткәргә шулай итеп куябыз. Менә шулай бер кушуч бәрәңге салабыз. Эчлекне кайбер кеше инде ярата эченә әнис салганны. Без әниссез генә ясыйбыз, шулай яратабыз күбрәк. Һәм бәрәңге тәкәсен шулай итеп пирожки кебек ясап куябыз хәзер. Вот. Шулай. Бер. Телне йотарлык. Ышанмасагыз, пешереп карагыз. Сөт белән ашасаң, вообще тәмле.